Hayırlı kişi sensiz tağın bir tapqır, әйдәгез әле дуслар. Ниһаят менә шулай бергәләп очрашырга насыйп булды. Алкышларга күмеп сәлам дигәле бер-беребезне. Исем Айдар, бүген сезнең модератор булачакмын һәм без сезнең белән бергә безнең Татарстан Республикасында тормышка ашырыла торган җәмәгать урыннарын яңарту программасы буенча эшләрбез һәм беренчедән район башлыгына сүз бирәсе килгән сезгә сүз. Birinchidan begebat programma rahmat Bekzor Respublika yetakchiligine bu programma için mana biz anak tezerlab yotamiz betinde. Bekbator kelib chiqol. Hatta endi unda bizning investorlar da zo'rgina ulushni kiritdi. Lekin aning tub ulushi barabar shu respublikada olib borilayotgan soliqlarni, ishg'ollarni motorlov tartibga keltirib programmasi bo'yicha finanslandi. Allah versa, 26 kunda Big Motor itibarını aşırgaydı. Elbette, Aktanış'ta biz so'nggi 2 yılda işlemedik. Şuna göre Allah versa kelesi yılga motor itib, moshina itib ishlargaydi. Bizning endi tovush beri bo'ldi bet. Unda bir necha varianti, 50 bizning bir park. Shulay bizning hali Sabantoy ko'li bor, yasasi. Ham endi mana eski yori. Turistanda u bizning Big Motor yerimiz. Chunki bunday soliqlari bo'lgan rayon o'zaklari siyrak olar. Lekin ul bugungi kunda qaralgan deb aytib bo'lmaydi. Shunga ko'ra endi bu programma negizida anga finanslov yetmay, biz endi federal programmalarga qo'shilib, mana teran aytirmiz deymiz. Alloh bersa hammani biz og'atirgan suv bilan yolg'arimiz deymiz. Buning bo'yicha 21 ga bitamiz ruxsanaymi? Военкова зона затопления, алар федеральный программа, федеральный предприятие безнең, алар белән без моны тирән әйтеп, шушы ага торган суны шунда кертәрбез дибез. Барыбер монда безнең приточный су ясыйсыбыз килә, бары киләчәктә су керү турында да без монда планлаштырабыз инде. Официаль безнең эшләнгән район үзәгендә су керә торган урында юк бит инде. Икенчедән, моның өстендә генә ялгышмасам безнең лагерь, әйме? Менә бит. Бүләк лагере. Как бы ол федеральное значение лагерь. Россияның кайсы төбәгеннән анда ял итмәйләр. Шуңа күрә андагы астагы мәйданнары монда безнең Хәмит чишмәсе. Менә шулар белән лагерьнең дә дәвамы формасында һәм менә шу яр буен Алла берсә мотор итеп ясап бетергә исәп. Дәстәрле мактаныштың моторына әйбәтләп 1 елда булмаса 2 елда Elə biz аны капитан итеп ясап куярга инде актанышларның төшеп әрәхәтләрдә балалар белән җыри торган, су керә торган орына, ял итә торган орына, аннан соң Сабантойга барабыз бит, безнең прекрасный Сабантой орны барында. Сабантойның башын шуннан башларга була киләчәктә әйтәм, киләчәктә без Сабантой эчендә күлне дә шулай ясарга дип планлаштырабыз, тирән әйтеп. Шуңа күрә ул кирәк икән туристларны чакырырлык урын булырга тиеш безнең киләчәктә. Менә шундайрак безнең күзаллау, максат дип әйтәм мин. Шуңа күрә сезнең белән менә ул хыялларны тормышка ашырырга Алла берсә. Рәхмәт әңгәмә. Бик рәхмәт. Бу программаның үзенчәлеге менә без шулай халык белән бергәләп актанышлар белән җыелышып, төрле яшьтәгеләр күрәмендә. Ул яшьтәгеләр кешеләр бар, мәктәп укучылары да бар, яшәүчеләр. Менә сезнең фикерләрегез, сезнең карашыгыз бу урынны иске идел ярын ничек матурлатып, ничек тагын да яхшыртып, нәрсә эшләргә кирәк икән сездән ишетәсе килә. Безнең белән бүген Алмаз архитектор эшли, аның бер-ике сүзе бар. Hayırlı kişiler, büyük zor rahmet geliyoruzga. Benim ismim Almaz, Veliulen Almaz. Ben 15. yıldan cemaat kengliklerini tüzüklendirүү boyunca şüghüllenim. Arxitekturun desan başlığıydım. Hem bütün Respublika boyunca 30'dan artık başkarılgan cemaat kengliklerini tüzüklendirdim. Hem opıtımız salaşkır var. Şunun için büyük şadman sizin rayonunuzda tanışta işlerge Allah versə kələcəkdə motor aytırız. Sizin şunun için en birinci maksat sizin tiləklərinizi bilirgə, sizin fikirlərinizi bilirgə, neçik siz ulisiniz bu territoriyani kullanırga, neçik tüzüklendirgə. Şunun için
Сездән сорыйбыз катнашырга, үзегез ялмыйча, үзегезнең фикерләрегезне әйтергә. Минем белән килде Камила, ул ала бирсә, минем белән эшли архитектор буларак. Шулай бик зур рәхмәт. Бергә эшләрбез ала бирсә. Рәхмәт Алмаз, рәхмәт Камила. Хәзер мин беренче кагыйдәне әйтеп китәм. Безнең бүгенге эш 1 сәгать ярым вакытны алыр. Сезнең бик зур рәхмәт автонышларында монда күп өстәлләр, күп катнашучылар. Төп максатыбыз инде менә сезнең белән бергә Иске Идел ярына, яры нинди булырга тиеш икән һәм сез анда үзегезнең вакытыгызны яратып, килеп карар өчен, вакытыгызны уздырыр өчен нәрсә эшләргә кирәк икәнен бүген әйтергә кирәк. Беренчедән без беренче сорауны карарбыз. Сезнең җавапларыгыз шул сорауларга техническое задание дип атала инде ул для архитекторов. Шуңа төпе булыр һәм икенчедән без карарбыз проектларны. Менә сезнең өстәлләрегездә күрәсез имя схемасы бар. Иске Идел ярының бүгенге карашы һәм шул схемада без эшләрбез. Сез һәрбер өстәлдә сезнең булган барлык киңәшләрегезне, тәкъдимнәрегезне шул кагазьләрдә калдырырсыз. Менә карабыз ак төсле битләрдә сезнең өстәлләрегезнең номерлары язылган. Шул өстәлнең номерларын сезнең истә тотыгыз. Шул порядок буенча без эшләрбез. Һәм соңыннан инде һәр команда үзенең тәкъдимнәрен монда әйтерләр дә, презентация ясарлар һәм без шуннан соң сайларбыз кемнең тәкъдимнәре иң яхшырак булыр икәнен. Рәхмәт. Беренчедән без башлыйбыз сораулардан. Беренче сорау ул әйтегез әле танышлар, мин сезгә сез кулларыгызны күтәрегез, җавабыбыз булганда мин килдем дә һәм сез уртаклашасыз. Менә бу Иске Идел ярын сез ничек кулланасыз? Ул сезгә нәрсә өчен, ни өчен кирәк? Кем беренче булып әйтер? Иске Идел җире сезгә ни өчен? Кулларыгызны күтәрегез дә без киләбез. Өлкәннәребез утыра. Бәлки тарихын әйтеп китерсез ул урынның. Тарихын әйтә алмыйм. Менә монда Мирсаим Сәетович бар, ветеран. Ул бәлкем әйтер. Хәерле кич барыгызга да. Бу урын бөтен октанышлыларны дип әйтә алмыйм. Октаныш кешеләрен җәлеп итә торган урын ул. Без инде Эмилович монда килгәннән бирле бу мәсьәлә турында бик нык уйлана. Һәм инде ничә тапкыр бу мәсьәлә күтәрелде. Әмма ләкин менә бүген бик сөенечле хәбәр әйтте әле Эмилович. Действительно сумманда алышынса, алышынып торылса, вообще бик нык әйбәт урынлы. Иң беренче мин дә табиб буларак әйтәсем килә, бу сәламәтләндерә, кешеләрне сәламәтләндерә торган урын булырга тиеш дип күзаллыйм. Чөнки монда су керүдә урын булса бигрәк әйбәт. Тем более лагерь инде ул ябык ятырга тиеш түгел. Именно шушы солнце, воздух и вода наши лучшие друзья. Вот. Аннан соң площадкалар булса, футбол, волейбол, барыбер яшьләр хәрәкәтләнә. Безнең инде үзәктә безнең икенче сорау тәкъдимдә. Беренчедән урыны турында әйтеп китсәгез, тагын нинди үзенчәлекләре бар икән? Менә үзенчәлекләре шунда инде. Су керә торган урын. Су булгач барыбер кешене тиеп булмый, барыбер су керәләр. Юк-юкта да. Әйткәндә, ул көнләү бик пешрак. Минем истә калганнардан без нәрсә эшләдек, без экскурсияларга барганда аны чистарта идек инде. Шул истә, шулай мин беләм, анда су кергә ярамаганны, ләкин анда кешеләр су керә. Ләкин иң еш күргән анда сыерлар йөри. Сыерлар йөри. Рәхмәт. Тагын кемнең нинди карашлары, Әйдәгез, кемдә нинди фикерләр? Иске Идел яры турында. Әйтеп китәсезме? Әйдәгез. Монда булган кешеләр Иске Идел ярында булганыгыз бармы? Бармы? Әйдәгез әле, Марат абый.
Kerak. Yo'q, tovush. O'shanda tovush. Qo'rqsam o'zim tutib turaman. Ana nima turdi so'rasin boshqa. Menga narsalar söyledin, süreli şolarını aydaman. İngilizce okuşun gidin opçuk kusaptım diyerek to'g'ri, ana o'zi nega tushgan edi İngilizce okuş. Ana bugungi kunda bizni sodlig'i bosa. Bizga endi yashov уже ne? Qo'rqinish demasan endi ana narsada bir xil qilishga kerak. So'ng tiyanaytiga kerak, bolshani sodlig'ini olishga kerak ana. Bütün problemimiz şularına. Necha metrsin sizin uyingizdan eski idil yarana? 10 metrmi? 10 metr boqshadan. 10 metrlik prinzipini. Tira balıklarının yüzüp kıravudunun. Şoqasan Yaz kunimi. Aha. Anda bir yasovning men o'zim lishni kategoriyasiga qarshi kishi. Men bola chaqa vaqtda poselok magazinda to'yib turayman. Oraqasatalarga. Shuning butun oraqasin, butun oqtanishdan olqashlar shunda tushib ishalariga. Shishasini botalariga, idilga qatalariga. Bu bir kishi oyoqsiz qoldi shunda. U biblat Demak, shitartirga kerak, deymi? Shitartirga kerak. Anda u bir bistolkovniy bo'lashadi. Egli bo'lashadi. Onu biraz yasog'ini to'g'ridan bolchiqni shitartirga kerak. Yori. Iskida mesela tag'in nindi fikrlaringiz bor, qarashingiz? Shitartirga kerak. Shitartirga. Shitartirga kerak. Bizning ikkinchi ishimiz bu taqdimlar. Tiranaytirga kerak ana. Yori. Mana biz bola chaqashag'inda men nishon shaklasada 88-yillarda 6-7 klassda o'qiganda biz u suvni bo'lunga kirib chiqib yurdik. U meni ko'krakdan bo'latgan yo'q. Men hech o'zim kirib chiqqan kishi. Men shunda 45 yoshimga yetdim bugungi kunda. Men butun u suvni tubin vish bilan deb aytmasam, men yuza bilmayman, aslida aldashmayman. No, yuza bilmasam-da, men suv tubin shista bilan. Amin shistalar shu qadar ko'mildi 80-90-yillarda. Nonda hozir bugungi kunda mashqa. Amin suv ustida 30 sm bo'lsa, amin lapiga 1 metr. Biz endi menda shu Iskidil ko'lida o'sdim. Men Alloh yuza bilan, Allohga shukr. Oriyag'ini chiqqan bo'lmadi, Mardavay. Navlida bilmasa da chiqqan. Biz mosham bilan tayaqdan chiqadi deganday. No, Iskidilga kelganda sinopda bek motorli yer. No, unda men qarab yuradigan aqyagan endi Baydarkaga. Bundan kano için тоже yasarga була, причал ясап, анда енді мына Қазанда центр грибных видов спорта бар бітіне. Шу айтыр мотор тушасақ, ангарлар білән. Каноэ, байдарка, анда мына қалса мотор орынды, катамарандар құйсақ біләйін. Шу? Рахмет. Тағы ничек қолланасыз? Bizning ishlab qana aytganda stadionlar bor, masalan futbolni stadion, lekin u 2-kvartal u biroq boshqa ulardan necha mekanismizm qo'yandan bo'lay shunda qadaraq endi. Ham bizning o'g'ilroq bolalar, ham biriklikda bolalar endi bizning o'g'il ortida futbolni boshqasi bilan aytganda bizning stadion yo'q. Ham mening o'ylamimcha 2-kvartalda tugul, mana qo'ydir sentr qilib stadion kerak. Men aytasam kelaydi. Agarda biz anda stadion tugul, masalan, voleybol, basketbol, любой спортивный площадка bo'lganda, anda bo'laydi, masalan, спортивный площадка, я тренажерлар ko'payib shunga aktiv zo'r. Инклюзивтан ozgina идеяларni aytib o'tasam keladi. Men предлагаю мында детская площадка, ясарга мына шул прокурорның үйіне тиратибирак. Кирге керек түгел, потому что мында қазір аның ограждениесін ағачлар белән әзрәк уратып алып, әзрәк шумоизоляциясын эшләп, и где-то бер 50 метрдан соң уже детская площадка эшләргә мөмкинлек бар. Һәм безгә кирәк скейт-парк, потому что бер пайда да Актаныш районында андай ПК площадка юк. Төрлечә инде төрле яшьтәге олы кешеләр организован отдых дип әйтеп була инде аны хәзер уздыралар икән белмим, әйтмәдегез. Хәзер андый шартлар буламы, юкмы? Арада бер хәл китте. Юк, монда мен монда. Хәзер юкмы инде андый? Олылар юкмы? Алай бермиләрме?
Рахмет. Һәм күп әйттеләр уже, точнее соңгы мәртәбә әйткән кеше кричал турында, да, ничек аны кулланып булыр икән. Ул инде безнең тәкъдимнәргә керәчәк. Ярый. Рахмет. Димәк, без хәзер инде шулай некоторые образны сформировали о иске Идел яраның урынының хәзер хөрмәтле безнең яшәүчеләр, атанышлылар. Сезнең өстәлегездә бар карталар әйтеп үткәнемчә, хәзер сез әзгәрәгенә кагыйдәләрен әйтеп китәм, аннан соң сез эшли башларсыз. Сезгә ул эшкә 15 минут булачак һәм шул эшнең нәтиҗәсе сезнең планнарыгызны без монда тәкъдим итәрбез. Планнан башка сезнең шундый битегез бар. Диме? Шул биттә сез үзегезнең контактларыгызны языгыз, үзегезне языгыз. Һәм сезнең электрон адресларыгызга менә инде безнең хәзерге вакытта шуга фикерләшеп, аралашып булган нәтиҗәләрне архитекторлар белән бергә һәм без үзебездән администрациядән тәкъдимнәрне әзерләп сезнең электрон адресларыгызга җибәрәбез. Һәм 21 август көнне безнең ике атнадан булачак очрашу һәм шул очрашуда инде без электрон ашада, онлайн аша уже тәкъдимнәрне, некоторые варианты будем уже обсуждать как финальной версии. Һәм монда сезнең идеяларыгызны обязательно язып куегыз. Чөнки архитекторлар, без, конечно, бөтенесен дә язырга тырышабыз, но сез үзегез язып куйган тәкъдимнәрне бу дәфтәр бу биттә без аларны үзебезне алып китәбез һәм алар техник заданиенең бер өлеше булачак. Һәм әгәр дә сезнең шул иске Идел ярында кайбер вакыйгалар, мәсәлән, анда балалар бәйрәмеме, яңа ел бәйрәмеме ул, анда бәлки белмим, мин әйтә алмыйм. Сез әйтмәдегез, минем фикеремдә анда яшьләр туйлары уздыралар, мәсәлән. Выездная регистрациялар. Мәсәлән. Шуны язып куегыз обязательно, шуны теләкләрегез булса, шул площадкага. Безнең бу эшкә булачак 15 минут. Хәзер сәгать 6, 6 булсын, 18:01. 15 минуттан без уже карарбыз беренче вариантларны. 15 минуттан соң. Без сезнең анда маркерларыгыз бар. Язып куегыз прям маркерларыгыз белән. Сызыгыз, нәрсәне нинди площадка кая булырга тиеш. Кайсы урында, анда белмим, площадка булсын, ул волейбол өчен, площадка булсын, ул баскетбол өчен, нинди пешеходный переход булырга тиеш, барысын да языгыз. Шул схемада мастерларыбыз белән рәхәтләнеп ясарга. 15 минут эшлибез, шул эштән. Чөнки әгәр берәр нинди, мәсәлән, объект булса, шул иске Идел ярында, нишләп ясап куйганнар, безгә әйтергә кирәк нәрсә кирәк икән. Һәм инде шулай инде безнең читтә утырмагыз, әйдәгез командаларыбызга. Көн турында без барып килеп карадык. Фикерләр туды. Шуннан соң фикерләр туды һәм сезгә әйтергә торган су кыйна торган пляж эшлибез дисәк, аннан өчен була. Икенчедән метр ярымга югары су була һәм яңадан кым ташып ярты метрга тирәнлектән баша килә. Кояш ванналарын кабул итә торган пляж ясап була. Кемдә ок килсә булганда пирслар, причаллар, понтон кулланып, шундый эшләр була. Һәм инде
Молодцы. Анкет. Bizning albatta bik matur o'rin ham Oqtanish Ulug'bindanda Sukrerdey o'rin bo'lmag'ach ofitsialni Oqtanish shu qadar suv bo'lib bizning rayon җирлегешен бик килешеп бетми. Һәм әлбәттә төп су кирү урыны буларак күрәсе килә. Иң беренчесе моннан юл үтә, трасса үтә, һәм переправага бик күп машиналар йөриләр һәм бу куркынычсызлык кагыйдәләре монда үтәләргә тиеш. Шуның өчен иң беренче чираттан да освещение буеннан без тәкъдим итәбез һәм подземный переход эшләп булмый. Менә Хәмит чишмәсе ягына надземный переход эшләргә кирәк. Каплаулы, ныклы һәм куркынычсызлык кагыйдәләре бөтен килеш үтәлгән. Һәм монда инде балалар да, зурлар да, шулай ук машиналар да йөргәч, әлбәттә ике яктан да ограждение кирәктер дип саныйбыз. Чөнки су киреп яткан кешеләрне күреп, шоферлар да борылып карап, куркыныч тудырырга мөмкиннәр һәм балалар да юл аркылы йөгереп чыгарга мөмкиннәр. Шуның өчен ниндидер әлбәттә ике яклап та ограждение кирәк. Һәм безнең Искидел белән юл арасында бик тар, анда бөтен скейтборд площадкаларында, шулай ук башка уен мәйданчыкларында бөтенсендә урнаштырып бетереп булмый. Шуның өчен без инде аны менә Хәмит чишмәсенең ике ягына, юлның теге ягына урнаштырырга тәкъдим итәбез. Һәм ниндидер экстремальный спорт төрләрендә булырга тиештер, бәлки лагерьдан канатная дорога төшерергәдер. Но кыйммәтле андый вариантта тәкъдим итәбез. Шулай ук менә кичкенә генә әлбәттә пляж итеп, кичкенә генә анда бассейн ясарга була торганнар һәм суны чистартып. Крытыймы бассейн? Юк, җәйге өчен генә һәм анда ниндидер җиңелчәрәк кенә булса, җәйге аквапарк тибында ниндидер кичкенә горкалар, ниләр тәкъдим итә бар. Һәм инде без әлбәттә Айдар Фатишның әйткән теләкләрендә кабул итәбез. Спорт төре бездә бөтен төрле спорт төре дә бар, ләкин су спорт төре, каноэ, байдарка алар юк. Аны менә читкәрәк ясарга тәкъдим итәбез. Аны инде карарга әлбәттә трибуна булырга тиеш, каплаулы. Шулай ук машиналар белән туктар өчен читтә парковка, әлбәттә парковка кирәк. Дип уйлыйбыз инде. Һәм пляж булгачта инде аның киенү, чишенү, душевой һәм йомышка барырга ирләр, хатын-кызлар эшләрдә булырга тиештер, әлбәттә. Освещение камера һәм иң мөһиме монда чиста, тәртипле булсын өчен аның хуҗасы булырга тиеш, ул түләүле булырга тиеш. Һәм анда ниндидер мороженый, сок сата торган магазиннар кергән очракта да алар аренда түләп кергә тиештер. Хуҗасы булган очракта гына анда тәртип булачак һәм ул үзенең территориясының чисталыгы өчен, тәртип өчен ул җавапта бирелгән бер уйышма булуы кирәк. Безнең тәкъдим иң мөһиме шу. Рәхмәт барыгызга да. Илназ, беренче бар фикерләрендә оештырылып була дип уйлыйм. Барысы да теге ничек эшләсәк тә барыбер лимит финансирование дигән әмер бар. Шуның өчен анасын без концепцияны тулы иттереп ясарбыз. Анасын уйларбыз нәрсә беренче чиратка, икенче чиратка, һәм нәрсәне беренче бик кирәк нәрсәне кертергә була. Анасын шулай иттереп дәвам итәрбез. Бар булган тиешле нәрсәләрне башкарып чыгарабыз. Хөрмәтле Насабир, рәхмәт 6-нчы команда, алкышлар, хөрмәтле автонистлар. Рәхмәт. Кем тагын әзер, кем тагын чыгара әзер. Әзермесез кызлар? Мен икенче мәктәптән Автоныштан. Так, минем беренче идея бизнес белән связан инде. Шул пляжда. Без покупаем 10-15 лодка, деме? Потом аренда аграбс, сагат 1 мең шул. Не, тоже бизнес инде. Дальше построить концертную сцену и приглашать туда известных артистов. Там, например, Моргенштерн, он известный, потом Рамштайн, тоже известный. Дальше, третья идея, открыть там магазины, ну, инвесторы там будут особенно. Дальше, открыть магазины Gucci, Fendi, там 5. Дальше, здесь на карте мы видим вот сцена, вот причал, это связано с лодкой, да. Дальше здесь лежаки, волейбольная
площадка, домик, наверное. Дальше карусель и парковка. Парковку я предлагаю надземную и подземную. Подземную тоже можно делать. Дальше, так, рыбалка. Ловим рыбу и после продаем на рынке. Конечно, это бизнес, опять же, за рыбу 1000 рублей. Дальше. Я это за открытие пляжа. Спасибо. Рахмет Бекзор. Sizden. Kibetler neler nasip olmazdı bölümde, kalan evlerde işlerge mümkün. Рахмет Бекзор, devam etemiz. Хайырлы кеш. Представляю молодежный центр Яшьләр үзәге. Безнең концепция әзерләнгән балалар өчен дә, зурлар өчен дә һәм инде яшьләр өчен дә. Иң беренче килгән машиналарга парковка инде безнең. Моннан получается яңадан общественный булгач туалет, раздевалка, душевая, песчаный ком инде обязательно, спасательный медпункт обязательно, әгәр дә теге су кырында булгач медпункт обязательно кирәк була. Лежаки инде тоже теге, йөртә торган булмасын инде, алып китмәслек иттереп теге кадаклап куялар бит инде хәзер. Соңыннан заграждение балалар өчен шәп куялар бит хәзер теге. Күренеп торырлык итеп инде. Яңадан соң теге летняя терраса кебек можно эшләргә инде теге веранда, кафе миндән дә берничә итеп. Шуның янындарак без куйдык волейбольная площадка, әзрәк урын калдырдык. Волейбольная площадка алдында пире дип атала, теге мостик кебек называется. Пирс дип атала инде. Янындарак катамаран площадкасы әзрәк калдырдык урын. И деревянная дорожка, теге зурлар өчен дә инде, теге скамейкаларында, теге суга карап утырыш инде. И безнең яшьләр өчен бар бер идея. Вечерний кинотеатр, получается, она инде киш куярга була, менә мондай бу комлык урынына арку поставить инде теге полотно үткәреп, монда судан катамаранда йөзгән кешеләрне стан кино карага инде. Это вечерний вариант уж получается. Вот шулайрак. Алкышлар. Иң беренче без Актаныш тагы яшәүчеләрне анализладык. Ул безнең бу паркка безнең киләчәк гаиләләр, бәлки балалар, уллар һәм яшьләр. Улларга балалардан ял кирәк, яшьләргә гулять итәргә урын, ашарга, утырырга, воркаут өчен һәм төрле танышлар ясар өчен урын кирәк. Балалар өчен балалар площадкасы һәм гаиләләр өчен парк, культурный отдых өчен урыннар кирәк. Идек без мин сезгә хәзер безнең планыбызны күрсәтеп китәм. Иң башта безнең монда маленькая площадка, это будет зона навигации, анда безнең кафелар, прокат, ишей белән булачак. Ягъни монда безнең кафе, стенд зона навигации, прокат, дальше медпункт, туалеты и все остальное. Также мы решили сделать вот в этой зоне уже длинный парк с освещением, как в нашем центральном парке. Также из-за того, что мы понимаем, что в большинстве своем этот парк нужен семьям, мы здесь делаем вдоль парка большую детскую площадку и также тренажеры. Дальше у нас тут будет зона отдыха, то есть, как и сказали, на все нужно место, где будут читать и так далее. Тут у нас тоже выделено место. Дальше сделали пляж, он будет вот здесь, то есть это будет два разных места. Также мы не забыли про деревья,
көрсеңіз, может көресіз, вот, сделали тут пляж, он огражден, то есть это отдельные места. Тут у нас как раз таки мы сделали волейбольную площадку, также мы сделали маленький бассейн для детей, так как не все могут плавать в большом пляже, и потом этот бассейн зимой можно будет переделать в каток. Дальше тут у нас есть туалеты, опять же, душевые кабинки и мини-магазинчики, как и вот здесь. Дальше мы подумали про то, что нужно лагерю. Мы сами там отдыхаем, мы знаем то, что нужно футбольное поле. Это мы ощутили в этом году, когда стадион был закрыт. И, то есть мы не могли никуда выйти из лагеря. Нам очень нужно было футбольное поле, как раз таки вот здесь можно сделать футбольное поле. Мы и там так его раньше играли, но это было очень давно, там очень неудобно, поэтому можно было бы сделать. Дальше про парковку мы подумали, решили то, что нужно сделать его чуть дальше от парка, и решили то, что можно немножко увеличить парковку рядом, ну, хамичмесин харанда бар парковка, лекин белекей, хаманазира коллайтрага была дебулядок. Еще что-то забыла? Хамичмескран также историки, он тоже ее идея. Дальше мы решили то, что нужно будет все огородить деревьями, как и сказали, во-первых, это шумоизоляция, а во-вторых, это будет отделять парк от дороги, который от дороги как раз таки, которая там есть же дорога. Я же ничего не забыла. Нет ничего. Молодцы, да? И клубтар дейді, рахмат сізге. Біздің мұнда 5-ші. Біздің 3 зона бар. Ол зона отдыха, детская площадка, һәм зона активного отдыха. Анда біздің зона отдыхада беседкалар, летний кафелар, шундай парклар була, һәм шулай иттереп, анда безнең парк булгач, була бит тротуарлар да, һәм була шул тротуарларны подсветкалар белән эшләп куерган. И шул тротуарларга куйган агачлар, аллеясын һәм безнең детская площадка зонасында, анда балаларга төрле атаңгычлар, горкалар, шундай кызыклар. И юл янында булгач, без уйладык, анда по периметру детские зонада хотя бы баскетбольный поле добавить. Біздің 5-ші зона, ол біздің зона активного систем. Біз анда ойладық пляжный волейбол ойнарға. Но пляжный волейболда, пляжный футболда ойнарға ярай. Һәм біздің анда тагын әзгіні орын бар. Біздің причал башак. Акшам авызында егіз. Тағын біздің күзгіләді қыш күні балықшылар күні өткерерге ел сайын. Һәм біздің ойладық люди с ограниченными возможностями, һәм аларға да бір детская площадка яки зона отдыха да аларға біздің есіра. Рахмат, Бекзор. Менә монда яшьләр просто сөйнеп утырабыз, шундай фикерләр кертәләр. Приятно. Действительно, яшьләргә шундай урыннар кирәктер. Һәм инде мондагы практически ветеран буларак районның һәм инде тарихында белгән минем нәрсә әйтәсе килә. Элек-электән яшьләр, кызлар, җегетләр кимәләр белән йөзә торганнар иде. Идел буйлап. Аннары самында оста Әлфия Авзалова 3 яшь чагында монда зур базарлар оештырыла торган булган. Шулар арасында Әлфияны җырлата торган булганнар. Менә бу тарихның мизгелләре. Һәм инде бу безнең иске Иделне өчен иске Идел дип әйтәләр менә җегетләр. Чөнки бу
старые русло реки Суль, ой, реки Белая. Оғиділ бізден қазір жирағайды. Но тем не менее, міне перспективада шундай пландар болғаш бик приятно, тем более міне пляж, үйшса и так далее. Но пляжға әлі пока вақыт бар. Бұл орынны, жол орынны итіп үйштырылса бұла. Мұнда енді ғұмыр-ғұмырге яшьлер, ғойлелер, яш ғойлелеріне біз яш шағында бәлекей балалар білен чө тұрған едік. Машиналар болып вақытта жоқ ең. Чө тұрған едік, коляскалар білен ұтыра тұрған едік, ұшақлар яға тұрған едік, так далее. Су кірмесек кірмейдік. Тем более, мұнда қазір жол орыны үйштырылса, су ол өзі сәлеметлендіре тұрған көріндіш деп әйтейме. Суға қорап тұрсаң да нервалар тынышлана. Міне қатырлағаныңыз бар ма екен? Шуңа көре, мұнда навеслар үйштырып, қызына тұрған орындарны ясап бұла. Действительно, детская площадка. Міне бұл паркны реконструкция өткергеннен соң детская площадка салды. Оннан балалар вообще детская площадка туқтап тұрмын. Керек ол. Хәм енді мұнда нендер выездной кафелар эшләсә була. Гомумән кешеләр ялыйда торган урын. Футбольная площадка мен риза аның белән действительно лагерь балалары өчен дә һәм инде төшкән кешеләр өчен дә анда волейбол, футбол уйнасалар прекрасно. Шишмә бар. Но монда для профилактики дорожно-транспортных происшествий, естественно, чараларны күреп бетерергә кирәк. Онсы однозначно. Чөнки монда велосипедлар белән дә төшүчәкләр и так далее. Монда инде само собой подразумевает бу проект, дип уйлыйм мин. Һәм инде менә перспективада 3 ел эчендә действительно сулар яңартылса, пляжна uyushtirib bo'lsa, бик әйбәт булыр. Хәзерге моментта, конечно, менә Луиз Макьянның монда тора Роспотребнадзор, Зинданың белән коллегалар, ул борчылып тора, бөтен чараларны әйтеп бетердегезме, юкмы дип әйтеп. Действительно, пока су керлек түгел. Без даже салкынчарак вакытта алган идек, бер показатель пока не соответствует. А в данный момент әйтеп булмый. Рәхмәт. Рәхмәт бик зур фикерләрегез өчен. Безнең Айнур бар, ул архитектор командасы. Команда белән, аха. Командалар, әдәгез чыгыз. Алар инфраструктура отделына. Безнең уйлаганча җайлы чагына, монда футбол уйнарга урын. Просто площадка. Һәм балык тотучыларга 2 балықшылар үшін біздің мұнда планымызда 2-3 мостик тұрашақ. Аларға жайлы ғана тұтыға оңайсыз болмасын үшін яртысы жерде яртысы суда сцена, парк балалар білән ғайлар білән гүлейтер үшін парк бар, парковка, үстәгі участокта һәм ішмәсі янында біздің футбольный поле. Также біздің планымызда қорқыныш болса да, суға біздің тамырдағы кебек үкіріштерге апатмай. Һәм әлбәттәге кебек двухэтажный кафе. Берсе остагы этаж закрытый, үстәгесе открытый. Һәм песок. Әлбәттәге кебек. Кафега килгәндә, открытый кафе, закрытый дигәндә инде ул 150 максимум 150 урынга булса әйбәт булыр, потому что безнең туйлар, туган көннәр шунда утырый, романтичный урындыр яктан караганда. Һәм яшьләргә килгәндә бер креативный булсын, заманча, креативный, итеп шансыны, дизайнерский подход белән именно шунда ук яшьләр белән җыелып, инде булса обсуждениялар үткәрелик, шундый форматтагы мебельләр шундый форматта булсын. Менә чынлап та әлмәт форматында. Анда кафе беренче этажында закрыт инде, түбәсе ябык. Икенче этажында ачык һавада шундый матур төшәнгән шундый форматта булса. Һәм шулай ук әлбәттә зур пляж дип язылган язу бастырылган. Безнекедә
Бізде шулай болсын енді. Камское моряда уже бар, каждый узнаваемый жерде вот. Саны булырга тиеш, яр шитинде мында шулап чыракта деген проекттер белән күрсәтә торган кинолар бар торган җирдә ясап була. Выездная свадебная регистрация булырга может шул җирдә. Так, пирс булырга тиеш, ярның шитинде анда катамараннар, анда катерлар, гироскутерлар белән анда тренажерында парковать иттереп торган урын булырга тиеш. Кырыйында летнее кафе дип планлаштырган монда тоже тегел. Закрытые, открытые. Так, парковок площадка, стоянка булырга тиеш, баскетбольная площадка, потом велодорожка буена екі набережі үшін. Һәм яр кисеп, оппақ құм жайып, қайдан қайтарып екен білмеймін алсын. Но оппақ құм булырга тиеш, ішін прям пляж екенін аңлата тұрған, көрсете тұрған. Кырыйына спортсменсында болған балалар үшін футбольный колледж була. Пускай даже анда кыймасы болмаса да самый футбольный колледж булырга тиеш. И освещениялар своеобразно прям одуванчик формасында мында, ағаш тибындарак машиндарак освещение. Һәм мында входная группа булырга тиеш. То, что анда искиде, анда шундай пляжды газылган, чтоб келген кишилерни прям матур итип каршылап турган болсун. Так. Үлкен буыннар инде оныкларын шунда су буена алып барып, су трамвайы булып, инде балаларны, оныкларны инде расписание боюнча шул искидилде йөрүп кайтсалар инде. Анасын инде балалар өчен мороженое кафесе болса инде. Табиғатны өйрәнү максатынан инде балаларга, мектеп балаларына да инде кичкене балаларга да көп икетелелебез менә. Кешеләр бара, балаларын җитәкләп, теге акышларны ашата, менә шундый урыннар, мини бассейн инде. Бик кичкене балалар өчен дә, зуррак балалар өчен дә мини бассейн булса инде. Без инде пляж булсын дип телибез инде. Шулай ук балалар өчен уен мәйданчыклары, балыкчылар өчен махсус аерым урын инде. Яшьләр өчен инде бию мәйданчыгы, менә калган бездән алда чыгыш ясаган иптәшләрнең телекләренә кушылабыз инде. Безнең телекләр. Рәхмәт игътибарыгызга. Дөрестән дә бик күп фикерләр әйтелде. Рәхмәт бөтенегезгә дә. Яшьләр тарафыннан да, алар тарафыннан да, урта яшьтәгеләр тарафыннан да. Дөрестән дә Актанышның бик матур урыны. Шуңа күрә менә әйтелгән фикерләр, алар бөтенесе дә тормышка ашырылып бетмәсә дә, нигездә әйтергә кирәк, безнең таләпләр җиткерелде. Без инде әйтмибез, акчаның чикле икәнен беләбез, елга лимитның чикле бирелгәнен беләбез. Шуңа күрә ясагач капиталны ясарга. 1 елда булмаса, 2 елда, 2 елда булмаса, 3 елда ясап бетерерлек булсын. Ул яркыры, тулысынча шолык чишмәләре белән матур итеп әйтәм, туристлар килерлек итеп аны ясап бетергән. Казанның набережные бар бит, ул без укыдык бит инде Казанда. Ул чагында ул эшләрне нәрсә икән дә белмиләр. Менә Казанның набережные типы. Анда әлбәттә инвесторлар да тартасы була, частниклар да тартасы була. Шуңа күрә андый мәйданчыклар да булырга тиеш була инде. Аның бөтенесенә дә дәүләт акчасын ясап бетерә торган түгел. Шуңа күрә менә шундый Актанышның акча әйтергә кирәк. Bütün konaklарға, Актанышларның ял итә торган мәйданчыгына түгел инде ул. Зур мәйданы ясасак, без бик шат булыр идек киләчәктә. Эшләп булмый торган әйберләр юк. Шуның өчен без үзебезнең профессионализмны кулланып, барысын да дөрес иттереп, җайлы иттереп эшләргә тырышырбыз. Икенче юлы очрашканда үзебезнең фикерләребезне, үзебезнең проектыбызны күрсәтербез һәм анда да сездән көтеп калырбыз, үзегезнең теләкләрегезне, фикерләрегезне әйтерсез. Дөресме, яхшымы, килешәме, килешмиме, аларны тагында төгәлләндереп, яхшылайтып, шулар уйлаштырып, барысын да шикәртеп, башкарып чыгарабыз. Теләкләрегезне, бер яктан мәхәббәтегезне дә белдергән өчен
Bizning төп tilagimiz sizning fikrlaringizni, sizning taqdimlaringizni eshitib, turmushga oshirgan. Aytib o'tganimcha, 21-avgust kuni 2 haftadan so'ng biz sizning bilan endi internet orqali birga chiqaramiz. Ham siz agar o'zingizning kontaktlaringizni qoldirgansiz, anketalarda shunda ijbariy materiallar, maketlar siz shuni qaraymiz. Ham ikkinchi uchrashuvda endi birga shuni qaraymiz. Shu park.da o'rnashtiramiz. Buyuk rahmat sizga. Tag'in biror aytishingizlar bormi, Almaziya? O'zingizga buyuk rahmat. Aydagiz hali rahmatlar aytib, yoshlarida, ulkanlarida birgalab to'plovchi, yo'lda aytira turgan shunday shep bir o'ringa aylansin, ida Alloh bersa degan tilakda qolamiz do'stlar. Rahmat, xo'jlar. Salomat bo'ling. Rahmat sizga.